Республика башлыгы Ради Хабировтың карары буенча коронавируска бәйле яңа сикләүләр пакеты кабул ителде. Вакцина турасындагы сертификатһыз хәзер кайһы бер учреждениеларга эләгү катмарлашты. Сикләүләр касанга тиклем дәвам итер? Республикала коронавируска бәйле хәл ни тиклем көсөргәнешле? Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Россия кулланучылар хукукларын яклау буенча Башкортстан идаралыгы әйдәүсе белгесе эксперты Ләйсән Хабрахманова. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Ләйсән Ринатовна, шулай итеп, 13 октябрьдан республикала айрым категория граждандар өчен мотлак вакцинация тәртибе индерелде. Кемдер мотлак вакцина эшләтергә тиеш? Республиканың төп санитар врачы Анна Андреевна Казак әйтүе буенча бүгенге көндә табибларга, укытучыларга һәм сауда үзәктерендә эшләгән кешеләргә һәм 65 яшьтән өлкән кешеләргә мотлак рәвештә вакцина яһарга мөмкин. Хатта талап ителә дип әйтергә кирәк. Шулай бит. 65 яшьтән өлкән яшьтәгеләргә ни өчен мотлак аңлашыла, уларның хроник сирдәр, бuna укытучылар һәм сауда хезмәткәрләре. Укытучылар һәм сауда хезмәткәрләренә эшләргә мотлак рәвештә кирәк, чөнки улар күбенсә күп кешеләр белән аралашалар һәм сирдә артабан таратмау өчен тимәк. Һәм бuna ошо көндәрдә 12 октябрьдә атап әйткәндә сауда нөктәләрендә кайһы бер ыгы-зыгыларны күзәттек. Бу шул ук сикләүләргә бәйле. Шулай бит. 12 октябрьдән күп кешеләргә мотлак рәвештә кире кайтырга мәҗбүр булдылар, чөнки уларның үдәре белән бергә сертификатлары булма рәвешле һәм тагыла ярты ел дәвамында авырган ковид сиременнән авырган справка булма рәвештә улар кире кайтырга мәҗбүр булдылар. Димәк, хәзер был сертификатты һәм ошо белешмәне үҙеңә һәр вакыт йөрөтергә кирәк. Сертификатты һәм шул справка твейтегендә справканы йөртергә кирәк, чөнки ул справканы һәр бер кеше үзенең терапевтынан алырга мөмкин. Кем авырган шул алыр? Кем авырган шул терапевттан алырга мөмкин. Инде справка сертификатка килгәндә госуслугага инеп, һәр бер авырган кеше вакцинироваться иткән кешеләр инеп үзенә алала димәк бу. Үзенә алала. Һәм уның кулына ала тоттыра кем вакцина эшләткән, шулай бит. Буны сауда үзәктеренә килгәндә, әлбәттә, сертификатһыз инеү тыела, әмма шулай да безнең Өфөлә берничә сауда үзәгендә вакцинация яһату пункты бар. Буны уларга ничек эләгергә һуң? Уларга тыныс үтергә мөмкин. Һәр бер айрым ишекләре бар. Теләгән кеше инеп үзенә вакцинация эшләтә ала. Димәк, мин прививка эшләтергә дип килдем дигән соракта уларда үткәрәләр. Тыныс үтергә мөмкин. Бына кайбер бер сауда үзәктерендә шулай ук МФЦ күп функциялы үзәктәр урнашкан. Уларга ничек үтергә һуң? МФЦларга әлегә баягы әйтеп үтүенсә, сертификат кирәк. Сертификатта булай гына сертификат түгел, QR-код менән булырга тиеш һәм тагыла справка терапевттан алырга мөмкин. Бuna ПЦР-тест турасында ПЦР-тест менән үтергә мөмкин. Әлегә баягы ПЦР-тест менән үтер өчен ул 3 көн дәвамында гына гамәлдә, инде 27 октябрьгә тиклем генә кабул ителә. Ягъни ПЦР-ды һин 3 көн һайын эшләтеп торырга тиешһең. Бұл сынапта бик уңайһыҙ булыуы ихтимал кешегә, чөнки уның өчен айрым түләүҙәр, 3 көн һайын тапшырып йөрергә, көтөргә. Вакцина эшләтү яхшырак, шулай бит? Вакцина эшләтү яхшырак, вакцина эшләтүдән куркырга кирәкми. Һәр бер кеше үҙен һаҡлаған кеше вакцина эшләтергә мөмкин. Гомумән, әлеге ваҡытта республикала вакцинация темпы буйынса хәлдәр нисек? Бүгенге көндә республикага килгәндә авыруларның ханы 74,774 кеше. Уның араһында балалар да күп. Шул рәвешле вакцина мотлак димәк. Шул рәвешле вакцина мотлак. Коллективный иммунитет булдыру өчен һәр бер һаҡлаган үҙен кеше вакцина эшләтергә тиеш дип уйлайбыз. Коллектив иммунитет ул бына республика халкының нисә проценты күҙ уңында тота? 2% дип уйлайбыз. 2%. Без хәзер сирләп үткәргәүчләр турасында түгел, мотлак вакцина эшләткән кешеләрнең ханы республикала яшәүче халыкның 2%-ын тәшкил итәргә тиеш дигән талаптан, шулай бит? Сертификаттар һәм махсус документтар тагыла кайда кирәк буласак? Сертификаттар QR-код менән кала ара транспорттарына кирәк буласак, театрдарга, концерт залдарына һәм дә китапханалардан йөргән кешеләргә
керек буласак. Ә бына концерттарда һәм театрдарда социаль дистанция һаклауга килгәндә. Концерттарда, кинотеатрдарда социаль дистанция тоту кәңәш итәбез. Ә транспортка килгәндә унда нисек? Транспорттарга йөргән кешеләргә битлектәр киеп йөрүле һәм дә Әлеге вакытта гомумән битлек тәртибе алынмаган республикала, шулай бит ул дәвам итә. дәвам итә. Бына шулай ук сауда үзәкләрендә без беләбез әлеге вакытта махсус сертификатһыз, документһыз индерелмәй. Бына ошо тәртипте күзәтү, документтар менән сертификат менән үтү, йөрү ул нисек күзәтелә? Һеҙҙең ведомство тарафынанмы? Беҙҙең менән генә түгел, башҡа ведомстволар менән дә бергә берҙәмлектә күҙәтелә. Тимәк шулай. Шулай итеп, тамашасыларға тағы ниндәй теләктәр еткерәһегеҙ? Вакцинаның республикаға етерлек ҡайтарылғанмы? Етерлекме ул беҙҙең халыҡҡа? Республикала вакциналарҙың халыҡҡа етерлек. Уның араһында Спутник V, Ковивак, Эпивак. Һәр кем үҙенең табибы менән кәңәшләшеп һайларға мөмкин. Һайларға түгел, үҙенә ниндәй тап килә, шуны алырға мөмкин. Шулай бит. Шулай итеп, тамашасыларға тағы бер тапҡыр әйтер теләктәрегеҙ? Вакцинациянан ҡурҡырға кәрәкмәй. Һәр бер кеше үҙенең һаулығын һаҡлаған кеше мотлаҡ рәүештә вакцина эшләтергә тейеш. Һәм дә спорт менән шөғөрләнергә. Сәләмәт йәшәү рәүеше алып барырға, шулай бит, ысынлап та. Һәм әйтергә кәрәк, был сикләүҙәрҙе сикләү итеп ҡабул итмәҫкә, һаулыҡ тураһында ҡайғырту тип ҡабул итергә кәрәктер, моғайын. Шулай. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп, беҙҙең студияла Рәсәй ҡулланыусылар хоҡуҡтарын яҡлау буйынса Башҡортостан идаралығы әйҙәүсе белгес эксперты Ләйсән Хабрахманова булды. Коронавирусҡа бәйле яңы сикләүҙәр тураһында һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.